Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатаба койбір темалар турында. Татарстанда коронавирус белән 3 табиб авырый, Шоулда 14 кеше авырлар исемлегендә. Мәскәү, Шоулы, Петербург, Шоулы аралары шикләнде. Бүгеннән шәһәрләргә самолетлар очмый башлады. 28 ел сезнең белән 15 апрель Шоулы ТВның туган көне. Татарстанда коронавирус йоқтырушылар арасында 5 кеше ауыр хәлдә. Аларның үпкәләренә ясалма вентиляция аппараты тоташтырылган. Пациентлар Казан хастаханәләрендә дәваланалар. Республикада коронавирус белән авыручы 3 медик бар. Аларның хәле уртача. Бу хакта Татарстанның министрлар кабинетында узган брифингта сәламәтлек саклау министры Марат Садыков сөйләде. 15 апрельгә Татарстан чит илләрдән кайткан 1523 кеше күзәтү астында. Республика сәламәтлек саклау министрлыгы башлыгы Татарстанда 9 дәүләт лабораториясында коронавируска тестлар бушлай уздырылуын искәрде. Хәзер тест нәтиҗәләре Татарстан Республикасының гигиена һәм эпидемиология үзәгендә раслана. Элегрәк аларны Новосибирск, Түбән Новгород һәм Мәскәүгә озатканнар иде. Бүгенге көндә Шоулыда коронавирус белән авыручы 14 кеше исәпләнә. От 30 до 52% проходят в безсимптомной форме. Но они могут быть источником инфекции и могут распространять данную инфекцию и передавать другим. По статистике средней тяжести, значит, до 40%, остальное до 10-14% тяжелой формы. Хәзер ил башкаласына сәяхәт итү шикләнде. Бу андагы начар ситуация белән бәйле. Шул рәвешле Мәскәү белән авиа һәм тимер юл элемтәләре туктатылды. Бу көннән башлап Мәскәүгә барып, оннан самолет белән кайтып булмаячак. Моннан тыш Санкт-Петербург белән һава юллары туктатылды. 17 апрельдән Мәскәү Круглое поле ерак араларга йөрүче поезд үз маршрутын кыскартачак. Известия газетасының коллегаларыбыз мәгълүматлары буенча ул Бортик Мәскәү-Казан юлы ашагына йөриячәк. Шол станциясе аша уза торган Перим Адлер поезды әлегә гадәти режимда йөри. Санитар 2 айлык шәһәрдәшләрдән башка үткәреләчәк. Бу хакта Татарстан экология министрлыгы башлыгы Александр Шадриков хәбәр итте. Министр сүзләренә караганда, үз изоляция режимы аркасында территорияларны чистарту буенча эшләр башкаруга үзгәрешләр кертелгән. Шадриков 2 айлык вакытында һәйкәлләрне, обелискларны һәм алар янәшәсендәге территорияларны җыештыру һәм төзекләндерүгә, аларны бөек җиңүнең 75 еллыгын һәм ТССРның 100 еллыгын бәйрәм итүгә әзерләнү өчен аеруча зур игътибар бирергә кирәклеген осызыклады. До начала старта муниципалитетами, министерствами и ведомствами, надзорными органами была произведена организационная подготовка. На совещании в режиме видеосвязи муниципальное образование подтвердили готовность коммунальной техники полигонов к проведению двухмесячника. Всеми муниципальными образованиями республики созданы оперативные штабы для координации работ по проведению двухмесячника, утверждены планы по санитарной очистке подведомственных территорий. Татарстан хакимияте безнең ишек алды программасын тәмамлау вакытын күчерде. Программа 3 елдан 5 елга кадәр озайтылачак. Бу карар икътисадтагы хәл белән бәйле рәвештә кабул ителде. 2020 елга төзекләндерү планлаштырылган ишек алларының бер өлеше киләсе елга күчәчәк дип хәбәр итте Республика президенты матбугат секретаре Лилия Галимова. Шулай ук ул программа тулы күләмдә гамәлгә ашырылачак дип ассызыклады. Кредит каникуллары бурычны реструктуризацияләү, хезмәт хакын түләү өчен 0% кредит алу. Әлеге актуаль мәсьәләләр Шоллы сәүдә сәнәгать палатасында каралды. Татарстанның Кама Аръягы төбәге банклары җитәкчеләре катнашында матбугат конференциясе үтте. Очрашу онлайн режимда узды. Теманы Эльвина Андрова дәвам итәчәк. Физик зотларга кредит каникуллары 3 айга 106 федераль закон нигезендә бирелә. Бу вакытка процентлар да төп бурыч буенча да түләүләр туктатыла. Основные условия, чтобы попасть в данную программу, их 3. Первое – это потеря работы, потеря, значит, рабочего места. Обязательно физлицо должно встать на учет безработицы и банк предоставить данную текучку. Икенче шорт керемнең 30%-ка кимүе. Бу очракта клиент 2019 һәм 2020 еллар өчен керемнәр турында белешмә бирә. Банк 2019 елда һәм соңгы айда уртача керемне чагыштыра. Өченче шорт административ ял. Бу очракта да тиешле белешмә кирәк. Хезмәт хакын түләү өчен 0% кредит алырга мөмкин. Ул 12 айга бирелә. Беренче 6 айда кичектереп түләү, аннары ставка 4% булачак. Бу кредитны бары тик хезмәт хакы һәм иминiyet взнослары өчен генә алырга мөмкин. Сумма минималь хезмәт хакы күләменнән чыгып
есепләнә, әлеге бу кредит зыян күрүче тормаклар исемлегенә кергән кече бизнес субъектларына гына бирелә. Если этот АКВЭД предусмотрен, но по этому АКВЭДу вы не работали, то вряд ли вам дадут кредит. Не должно быть сокращения более чем на 15%. Этот вопрос есть, да. И сумма выдается, значит, непосредственно только тем, кто имели зарплатные проекты в этом банке. То есть вы, когда обращаетесь в свой банк, это вы должны это иметь в виду. Үз бизнесы буенча сораулар белән килгән эшмәкәрләрнең бер өлеше урында җавап алды, калганнарының мөрәҗәгатьләренә кыска вакыт эчендә җавап бирергә вәгъдә иттеләр. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Азык-түлікке бәяләр артты. Растат мәгълүматларына караганда бу суган, кишер, бәрәңге, кәбестә һәм алмага кагыла. Ә имбир, сарымсак һәм лимон турында әйтәсе дә юк. Бәяләр берничә тапкырга күтәрелгән. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Эпидситуация белән бәйле рәвештә яшелчә һәм җиләк җимешкә ихтыяҗ артты. Әйтик, элек имбирнең томыры 200 сумга якын торса, хәзер ул якынча 2-3 мең сумга төшәчәк. Повышение цен на лимоны и имбирь обусловлено резким скачком закупочных цен оптовых у поставщиков, которые поставляют данные товары. Татпотребсоюз якындагы 2 атнада чәй, кәхвә, тәмләткечләр, консервалар, макарон һәм икмәк кебек башка азык-түлек товарларына бәяләр 20%-ка кадәр артыр дип фаразлый. Бу валюта үзгәреп торуга да бәйле. Шолы кибетләрендә әлегә бу исемлек бәя арту күзәтелми. Вообще кошмар какой-то. Я не знаю, где такие цены берут и откуда, почему оно так стало. Особенно имбирь. Особенно имбирь, да, кстати. Все равно думаем, что поставки должны быть. Не может быть, чтобы все так пропало. Это во-первых. А во-вторых, чтобы настолько подорожало, это невозможно. Генпрокуратура Россиянең монополияга каршы федераль хезмәтенә әлеге продуктларга бәяләрнең нигезле булуына хокукый бәя бирүне йөкләде. Коронавирус пандемиясе фондында спекуляция фактлары ачыкланган очракта гаеплеләр җаваплылыкка тартылачак дип хәбәр итә Генераль прокуратураның матбугат хезмәте. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыгы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудуктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Үз изоляция чорында күп кеше инде нәрсә белән шөгыльләнергә белми, бераз күңел ачарга, файдалы мәгълүмат алырга газета, журналлар ярдәм итә. 20 апрельдән 30-на кадәр 2020 елның 2нче ярты еллыгына бөтен Россия язылы 10 көнлеге барачак. Теләгән басмаларга өйдән чыкмыйча гына онлайн язылырга мөмкин. Күп кенә татарстанлылар бу көннәрдә нәкъ шулай эшли. Дина Закирова якыннарына сюрпризлар ясарга ярата. Чираттагы файдалы бүләген ул Чаллыдагы туганнарына ясаган. Татмедиа сайтына кереп, үзең яраткан газет, журналларга подписка бирә аласың. Өйдән дә чыкмыйсыңмы? Әлбәттә. Бик җиңел, бик җайлы. Бу юлы мин Чаллыда яшәүче апамның балаларына Салават күперенә ярты еллык подписка бүләк итәм. Сөенсеннәр әле сабыйлар. Күбесенең яраткан журналларының берсе әлбәттә Ялкын. Булат Бәйрәмов та балачак хатирәләрен яңартырга булган һәм ярты елга Ялкынга язылган. Кызым менә синеке бик чакта, бу минем иң яраткан журналым идеме? Һәм яңа санны алгач мин иң беренче эш булып, беләсеңме ничә арткы битенә шадырым да анда әкият бадыр. Менә команда бар ул әкият, монсы инде Хинт халык әкияте, хәзер син Зәйнәпкә укырга тиеш булачаксың бу әкиятне. Иҗтимагый, сәяси, мәдәният, сәнгать, әдәбият турында юмористик темаларга һәм балалар өчен газета, журналларга өйдән чыкмыйча язылып була. Tatmedia.ru сайтында подписка бүлегендә аларның барысын да табарга мөмкин. Чаллылылар өчен Челнинский известия шәһәр газетасына язылу мөмкинлеге бар. Анда яңалыклар гына түгел, тормыш өчен бик күп файдалы мәгълүмат һәм телетопшырулар программасы бар. Аңа язылу өчен почта бүлегенә шалтыратып, почтальонны өйгә чакырырга кирәк. Моннан тыш дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетта да язылып була. Безгә 28-15 апрельдә Чаллы ТВ телерадио компаниясының туган көне. 1992 елның бу көнендә халык депутатлары шәһәр эфир телевидениесының оештыру турында карар кабул итә. Шул вакыттан башлап без беренче булып яңалыкларны татар һәм рус телләрендә чыгара башладык. Чаллы ТВ шәһәр яңалыкларын татар телендә тапшыручы бердән-бер телекомпания. 28 ел дәвамында экраннарда сәламәтлек, тарих, матурлык, мәдәният, авыл хуҗалыгы, шәһәр хуҗалыгына багышланган күп
түрлі тапшырулар шықты. Ижат коллективлары ел сайын Россия, Татарстан күлеміндегі моқтаулы бүлеклерге ие була. Біздің хабаршилер бар текшерілген мәгълүмат тапшыра. Түрлі өлкәдәге белгечләр һәр вакыт безнең телеканал аша үз фикерләрен җиткерергә әзер. Көн сайын без сезнең өчен эшлибез. Чаллы ТВ каналы ул беренче, таныш һәм синеке. Бу сезгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.